Альфия Авзалова родилась 15 января 1933 года в селе Новокабаново Калтасинского района Республики Башкортостан. Рано стала сиротой. Мама умерла, когда Альфие было всего 5 лет. Отец погиб в Великой Отечественной войне. Позже родная тетя забрала двух девочек к себе в Актаныш. В 1957 году она стала солисткой татарского государственного ансамбля песни и танца. Через год работы в ансамбле Альфия Авзалова поступила в музыкальное училище, но через 8 месяцев сорвала голос. Восстановив голос, она занялась самообразованием и вернулась обратно в ансамбль. Потом, по рекомендации художественного руководства Татгосфилармонии, Альфия Авзалова создала свою концертную группу, в которую вошел аккомпанирующий эстрадный инструментальный ансамбль «Казан Утлара». Вместе с этим ансамблем Альфия Авзалова гастролировала по республикам Средней Азии и Прибалтики, побывала в Москве, Ленинграде и во многих городах России. Выступала перед нефтяниками Татарстана и Башкортостана, перед строителями КАМАЗа, перед тружениками села. За каждый выезд, который мог длиться 2-3 месяца, она могла дать более 100 концертов. Первый большой успех певица завоевала на выступлении на декаде татарского искусства и литературы в Москве в 1957 году. Тембр голоса альт полного диапазона. Пела на 14 языках мира. О певице и ее творчестве на татарском языке был снят документальный фильм «Моң патшабикәсе», показанный в 2010 году в Казани. Мин бер җырың турында фәлсәфә куертмакчы булам бүген. Шахта көе турында. Әйе. Шахтаны барыбыз да җырлап үстек. Уйныйбыз гармунда. Бик күп кешеләр башкара инде аны. Барысы да матур җырлый. Әлфия Авзалова башкаруында шахта башкачарак яңгырый. Син октавага төшәсең. Җырлап торганда октавага төшәсең икенче өлешендә. Менә бу октавага аска төшү бер генә җырчыда да юк. Бу октавага аска төшүне Әлфия Авзалова табышымы? Халыкта шулай җырланамы сезнең якта? Әллә берәр остазың Әлфия шушылай җырлап кара әле дип әйттеме? Бер вакытта да миңа беркем дә Әлфия син шушылай җырлап кара әле дип әйтмәде. Менә без бит инде филармониядә репетицияләр ясыйбыз бит инде. Баянчы белән ясыйсың, туктале мин әйтәм. Оригинальность табасы килә. Бөтен кеше җырлый. Шахтаны. Бик матур җырлыйлар. Бик матур, ошый миңа. Ошаса да, аларча аларны аларныкы кебек итәсем килмичә, үземнең тавышымның иркен иркен булуын сизеп, туктале мин әйтәм, менә болайрак итеп, болайрак итеп җырлыйм әле дидем. Эй, бик матур булып чыкты да. Авзалова Альфия Авзаловна – советская и российская татарская певица, солистка татарской филармонии, заслуженный артист РСФСР, народный артист Татарской АССР. Альфия Авзалова скончалась на 85-м году жизни в Казани после тяжелой и продолжительной болезни. Похоронена на татарском кладбище в Казани.